Biz менә шушындый матур җиргә Мари Эл Республикасына килеп чыктык. Минем юлдашым Рифат, Татар Информ, Интертат журналисты. 14 йортлы авыл һәм менә шушы 14 йортлы авылда керәшен татарлары яши. Һәм мин сезне, хөрмәтле дуслар, бүген Валериан исемле егет белән таныштырам. Без турабызны, безнең авылның исеме Малый Нуслы дип атала. Авыл безнең Навутирәдә инде. Онда елга китәбезнең, елга тирәшендә урман уртасында дисәк тә була инде. Бер якта бер дә урман, якта бер урман, монда бер дә урман. Без урманда торабыз дисәк була. Ничек яшисез монда? Монда цивилизация бармы? Бар. Безгә асфальт килде инде. Без асфальтта торабыз. Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Менә без шөгыльләнәбез. Кәҗә фермасы инде безнең. Безнең, ничек дип әйтим, 180 сава атаган кәҗәбез бар. И бәкиләр, шул бөтен сөбергә 200-гә тула инде. Аллага шөкер. Так, бер 5нче елын шөгыльләнәбез микән инде. Вот, безнең тагын кортлар бар әнә, күреп каласыз әнә. Әгәр дә инде кояшлы көн булган булса, анда сезгә кортлар күрмәгәнне күрсәткән булыр. Шуның хәтле кортларыгыз усалмыни? Усалдан түгел, біз аның кичә балаларын урладык. Ә. Biz аның балаларын алдык. Алар уже җыйдылар да, biz аның bütün балаларын урладык инде. Уже ана әйберләр килеп җиттеләр инде. Аллергия юкмы? Аллергия юкмы? Кем bilsin alışıkkan yok. Uğurnalar. Ой. Уже kındırdı birini. Lağın da bulan inде бүген. Aha. Ба, әйдәгез кайттык. Bütün нәрсәне эштәсең инде. Дуслар, менә Мари Элнең марталары чыга башлады. Монда инде умарталарны таратып бетереп, балаларын алып, тизрәк кызу эшләдек. Шуның өчен шундый менә галәмәт монда. Бүген әле бераз тыныч чөнки. Бүген тыныч, бүген курт юк, потому что бүген яңгыр яугач, алар өйдә утыралар инде. Айыртасыз августта гына шулаймы? Ну, без бер тапкыр гына айыртабыз. Теге кайсы кеше берәр чәчәк атты да, бал азрак җыелды да, саз айырталар, ул теге җитеп бетмәгән бал була инде. Әтигез кайдасың сез? Әтидә? Без инде якын бармыйбыз, чөнки мин бик куркам. Рифат, ничек умарта тешләгәч авыртмыймы? Сudap тұрайық бak. Ну-ка, күрсәт. Супростим бирәмен мин сиңа. Алла, менә бит Мари Элгә барып. Менә безнең авыл, безнең өй монда. Балга килделәр. Исәнмесез, абый? Исән. Сез кайда яшисез үзегез? Болданмы? Сипьядан. Шулаймы? Исемегез ничек? Борис Григорьевич. Борис Григорьевич, сез кем буласыз? Мин Рауль булам. Рауль абый. Сез болга килдегезме? Болга килдек. Ел сайын бал алабыз шушыннан. Аник монда келесіз. Шәп балы. Менә Валериянның баллары. Сез хәзер шушындый савытларга тутырып сатасыз бугай инде. 3 литрлы банкаларга түгелме? Юк, 3 литрлы, бу 3 литрлы савыт инде моңа тутырып куябыз сразу. Кешегә дә җайлы, безгә дә җайлы инде. Сразу машинадан теге биреп барырга да Булар кешегә дә. кичәгенә айырткан баллармы? Бу 3нче көн айырткан баллар булар. Авыр тагы җитмәсә. 6 кило бардыр бу. Гел, домой! Менә монда электропостук, менә беренчесе ток сукмый, икенчесе суга. Шамалап. Валериянның кәҗәләре яна керер өчен менә шушындай чыбыклардан атлап керергә. Беренче рәттә электр юк, икенче рәттә электр. Әгәр дә инде аяк тиеп китсә, электр суа. Менә бу кәҗәнең исеме тамак дисәм була. Бу тәм нәрсә ярата инде. Сәң дә берәр симешкә бармы, берәр нәрсә булса инде, берәр тамыр бирсәң, артыннан жүгереп йөри инде. Бусы нянька, дигән кәҗә безне. Бу кәҗә бәрәннәгәч bütün бәкиләрне дә ашатып йөри. Бу өчен няня дип куябыз. Балага берәр слабый бәки була икән, килеп куябыз да, уларны ашата. Менә көтүгә хәзер тәкә кертәм икән, менә тәкәне любой вакытны кертсәң дә, тәкәне исен сизеп, кәҗә тәкә сорарга может инде. Дип әйтим, уже теге брачный периоды ачылырга может. Без аны итмибез алай итеп. Безгә кирәк менә тәкә керсен август артыгында я сентябрьдә, чтоб аннары январьда, февраль башында кәҗәләр бәрәнни башласыннар. Бер арада желательно 2 атнашында bütün кәҗә бәрәнне бетергән. Яңгыр тия икән кәҗәнең аркасына сразу 200-300 грамм süt күп дигән сүз инде. Потому что bütün энергия кәҗәнең ашаган энергиясы китә энергия дип әйтим. Тәнне җылытырга, тәнне киптерергә бик яңгырны яратмыйлар инде кәҗә.
gece şunday hayvan ol. Mene temli pişenine gene aşarga yarata. Mene bu çüşte mene yem yeşil pişen bulsa da o pişenini o havada kite ikinci pişen izlerler. Bu kitapta yazgança 280 türlü pişen aşıyın şunda gece. Şöyle bu kaldı ama. Sıyırdan kubra aşıyın. Türlü pişen girer. Bunda yaprak, deginde tigenek, даже борщевикni de aşıyorlar. Deginde benim borщевik ise tigiyor mu? Ha yok. Yalan sabit. Bu basın indi fatseliye basın gibi yapılar. Bu ulanın ismi fatseliye. Biz bunu şeşer biz urluk içinde indi. Allah bir sabil urluk olurga da isepte turabız. İyi kurtlarga balışın indi. Kurtlar koytup da turmaganlar şul ulanga kirip yatıp juklaganlar indi desem bular. Ne ulmeseler koytalar inanları. Менә авыл янында шундый зур матур күл. Балыкчылар балык тота. Бу күлдә нинди генә балык юк дип әйтәләр. 14 йортлы авыл. Монда йортлар бер-берсеннән ерактарак урнашкан. Менә шундый матур күпер. Асфальт юл. Һәм урман терәлеп тора. Нинди рәхәт монда, нинди саф һава. Һәм менә тагын бер кичкенә генә күл каршында. Монда урман бөтен яклап каплап алган ахыры. Исәнмесез, Рим апа? Ничек тормышлар Мариэлдә? Аллаға шөкер. Менә сезгә Казан бүләге алып килдек, Сөембикә журналлары. Рәхмәт, рәхмәт. Үзегез булай Татарстанда чыккан газета журналларны укыйсызмы? Укыйбыз, бик яратып укыйбыз. Үзем мен Татарстан кешесе, Балтач районы, Югары Субаш авылыннан. Мари Республикасына кияүгә чыктым. 41 ел торабыз, иптәшем белән бергә 4 бала үстерәбез. Ничек тормышлар алда? Тормышлар Аллаға шөкер, бик әйбәт яшибез. Эшләсәң барсы да була. Эшләргә кирәк. Эшлибез. Керәшен татарлары менә шушындай матур якты йортларда яшәп яталар. Хөрмәтле тыңлаучыларым, хәзер мин сезне Валериянның әтисе Василий белән таныштырам. Тимер кирәк. Ватаны шулай. Безнең анда бөтен нәрсә көйләнгән инде хәзер. Бөтен нәрсә көйләнгән. Василий абый, менә сезнең өйдә бөтенегез дә югары белемле дип әйтәләр, дөресме? Бөтен бездә түгелме? Валериан югары белемле, мин югары белемле, килен югары белемле. Сез нинди институт бетердегез? Мин башта культура арту училищесын бетердем, театральное отделениене. Анда клубта эшләдем күпмедер. Аннан соң инде педагогический тарих буенча бетердем. Әтинең ясаган картинасы бу әтинең яшь вакытында дисәң дә була инде 20 ел инде моңа беренче стенага набай итеп картина ясап куйган иде. Аның менә бөтен өйдә ясаган эшләре менә бөтен карнизлар дип әйтәләр, өйнең бөтен ясаган эшләре аның кулыннан килгән. Бөтен мебель өйдәге ясаган, әнә телевизор тумбочкасы да бар ясаган. İşte bütün anam kolundan gelgen işlerinde. Yisip yasaganları barsı da kolda işlegen indi anam. Bunların bütünsünde stanokta işlergen yüzümüz. Bunda da var. Ana da bir motor şkatulka var benim. Buna burada üstel var ana. Yasagan. O hazır kortaydım indi ya kullandım. Ama çıktı baksız mala sırarga da var, korarga da tügesinde. Min күп эшләмим дисәм дә була инде хәзер. Менә малайлар эшлиләр. Куртчы. Әтинең направлениесе курт. Минем курт буенча күбрәк. Керәшеннең милли ашы безнеке дә. Менә бу нинди аш дип атала? Каз итеннән инде каш шурпасы. Казларны үзегез асрыйсызмы? Үзебез дә асрыйбыз, сатып та алабыз. Иртән ничәдә эшегез башлана? Сәгать 4:30 башлыйбыз. Беренче итеп ничәсез? Сыер савабыз, сөт узабайтабыз. Ничә сыер сездә? Минем берәү генә. Менә кәҗәләрегез бүгенге көндә 100дән артык сездә. Кәҗәләрнең үзләренең хуҗалары бар. Минем монда үзебезгә инде зирәк сыер сөт өчен сыер тотабыз. 4 балам бар, 3 кызым, 1 малаем. Малаем монда калды инде, киленем бар. Бәбәебез бар. Ибәт кенә яшәп ятабыз, тагы сау гына.
Бергә эшлибез бөтен эшне дә. Менә кызык икән, менә без бит инде татарлар һәм менә христиан диндә булсагыз да сез ашарга пешкәндә бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлыйсыз икән. Ие. Бөтен эшне без мин Балташ районы Субаш авылыннан без татарлар белән бергә үстек. Керәшен дилендә Безнең үземнең әнидә нәнә дип әйтәбез, яулыгында татарча бәйли, без татарлар безне русча белмәгәч бисмиллаһир-рахманир дип өйрәттеләр инде. Эшләре дә шулай башларга, ашны да шулай пешерергә. Шуны куабыз, нигә шул без дә барыбер татарлар бит инде. Дөрес. Без татарлар бит. Дөрес. Үзебез 5 кыз үстек без. 5 кыздан инде икесе татарга чыкты, өчесе керәшен белән торабыз. Керәшен җегетләр. Менә татарга чыкканнар татар динен алдылар, ислам динен алдылар. Христианга чыкканнар керәшенгә чыкканнар, керәшен динен алганнар. Алар инде мөселман бие шулай булалар инде. Бүгенге Киров өлкәсе Малмыш районы бар бит инде. Малмыш шәһәре. Шуның янында гына Зурнуслы шәһәре булган. Вот менә колхозлашу башланган вакытта, менә 29-30 еллар тирәсендә була бит инде. Аларда колхоз оештырганнар. Шул колхоз оештырган вакыт оештыргачнан ничек тә булса кешене колхозга җәлеп итәр өчен күбрәк иттереп инде. Буларның бик каты кытлык утыннар җитми, өсте төзү өчен агач материаллар җитми. Менә шушы авыл урнашкан җирдән аларга 200 гектар җир бүлеп биргәннәр. Шуннан да бу безгә 60 километр. Вот. Безнең мондай авыллар күп. Менә монда күршедә Смәйл авылы бар. Аларга менә хәзергә ул Балташ районына керә. Зур Смәйл. Шулаймы? Аларга да шуннан бирелгәннәр. Түнтәров дигән авыл бар безнең. Ул да Балташ районында аларга да шуннан биргәннәр. Менә шулай итеп, менә шушы урманны биргәченнән инде алар менә безнең авылларга инде шул Зурнуслардан иң беренче булып күчеп килгән монда бер кеше урман каравылчысы булып инде. Ишалин фамилиясе кешесе инде ул. 5 авылга бер клуб. Безнең монда 600 кеше. Шушында эшлибез инде. Бу авыллар татар авылларымы? 4-се татар авылы һәм берсе Керәшен авылы. Мин үзем Керәшен авылында тугач, миңа бик кызык инде шушы Керәшен тарихы күбрәк кызык. Минем напарница ул татар. Без икебез бергә эшлибез инде. Безнең клубта бар татар коллективлар һәм дә менә 16-нчы елны без Тулган ай дигән Керәшен коллективы оештырып җибәрдек инде. Безнең анда башта 6 хатын-кыз йөриләр инде шул минем яшьтәге. Хәзер балалар да кушылды инде. Где-то 15 кеше. Безнең әтидә шунда безне оештырып безгә өйрәтеп йөри инде, төрле обычайлар, традициялар күрсәтәбез. Читтә яшәүче татарлар безнең милләттәшләребез шуның хәле уңган, шуның хәле булдыклы. Бу нәрсәдән килә икән? Мин читтәгеләр генә уңган дип әйтә алмыйм. Безнең монда күршедә Балташ районы рәткә генә, Татарстанның инде Арча районы рәткә генә. Аларда да йөрибез. Менә без Татарстанга барабыз. Без вообще сукланып кайтасың инде. Татарстанга кирдең. Инде ул икенче илгә, яңа ниндидер авылга киткән илгә кергән шикелле бит инде. Василий әфәнде, менә минем сезгә тагын бер сорауны бирәсем килә. Менә хәзер татар милләтен бүлгәләү китте. Татарда мишәр, керәшен диләр, тагын ныгай диләр. Менә сез үзегез моның белән килешәсезме? Нигә татар милләтен бүлү бар икән? Юк, мин бүлгәләүдә түгел. Бөтенләй дә. Менә хәзер кара, без керәшен, әйме? Безне кайсы бер вакытта инде керәшен иттереп, аерым милләт иттереп язарга тырышалар. Шулай бит инде. Хәзер карагыз, урыслар арасында да мөселманнар бар. Аларында хәзер икенче милләт итеп язабызмы? Язмайбыз бит инде. Татар ичбез. Безнең дин генә икенче. Шушы дин белән торабыз, шушы дин белән үләбез дигән шикелле. Элегелектән калган керәшеннәр дип эзли башлыйбыз икән, аны телдән эзләргә кирәктер дип беләм мин. Менә без соңыннан күчкән кешеләр, менә безнең бу яклар инде бу Иван Грозный вакытында күчкән керәшеннәр без. Керәшен диненә күчкән кешеләр инде, әйме? Без менә эш башлаганда бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ул бит инде мөселманның диненнән калган. Сез шулай итеп бисмиллаһир-рахманир-рахим дип ашарга пешерәсез. Без менә шулай. Потому что безнең әниләр дә шулай дип әйткән, бабайлар да шулай дип әйткән. Вот, шуннан калган инде. Теге керәшеннәр алар инде и Ходаем ярлыкка диләр. Ярлык бир дигән шикелләргә иттереп әйтелә инде. Әнә эш башлаганда әнә шулай аларның.
Bu burunlu kırışında. Mene bizden razницаны şundan izlerge gerek. Менә Василий абыйларның бакчалары. Ничә сутый сезнең монда бакча? Монда 18 бәрәңге. 18 төн икән ул. Курыкмыйсызмы соң монда бүреләр килмиме, аюлар? Аюлар юк. Түлке бар, түлке белән без дус. Ул кәҗә көтүенә килеп китә, карап тора була итеп, моңсуланып, дусланып инде бездән куып җибәрә дип, кайсын алырга була микән? Ну, алай бик ябышканнар юк. Бүре дигәндә тутып ала сакласын, бүреләрне күргән юк. Аю. Bir yılını tege ormanda kurganları ayını puşu digeç, tege yılını puşu balası bile ne bu ormanda turdu. Bizim даже arjakta kilip izleri var iyi, bizim basularda izleri var iyi. Bu birinin itağın bu yıl bizim bu avulda indi, Kurşa avulda, Tünter avulunda diye betim indi. Bir tege naşar nasip oldu diysen de indi bir apayının buzağı çıkıp kaçtı. Appak tüstevi, aklı karalırak, aklı kızılarak diye betik. Buzağı çıkıp gitken de ormana kırıp gitken. Bunu nişik güne tuta almadılar, nişik güne tutup karamadılar, tuta almadılar. O buzağı eldegen tuta almagan. O Tatarstan'a çıkıp gitkendir indi. Dip anlamayın min tek ormana çıkıp gitti bu kaynağı tuta almadılar. O buzağı birer aylap yürüdü, kışını kurgaç kırgıylanıp o ormana koşa başladı. Kurşa oğlunun elektrik pastuhlarında vata kirede çığa tuta almadılar şunu. Уңышларыгыз булдымы? Кыярлар, помидорлар. Kıyarlar Allah'a şükür küp. Pomidor, kıyar bitkeni yok diye. İkinci partiyani hazırlayız indi oturup turgan. Düşündüler indi şahsi. Алмалар күрәм. Alma bu yıl yok, tegilin alma kubi. Сезнең бакчада ук күл күрәм. Bu kulni tegilni kazıtıp kaldırdık indi. Bunda дорожниклар yok salganda. Bu пожарный водоем desen de bula indi. На всякий пожарный di. Allah saklasın. Bakşağa su sibirge. Burada ördeklerimiz var bunda yürüyorlar indi. Biz ani özümüzde gidip sanıyız, no yıl sen tutalmayız. Bunun aşağı mı? Biz ani uçturabız, qarab turabız, suqlanıp qarab terezeden gene. Yıl sayın kış günü güne tuturuz deyip, no ne судьба. Allah'a şükür bu yıl ballarımız көп buldu. Gelecekte de şolay bolsun indi. Будем полный фишек. Каждый отсекка балны tuturup консервировать деп koyarlar kurtlar. Биклеп. Mana запечатанный degan bo'la endi. Mana biklab qo'ygan baliq maska qishqa hozirlab bu zapas. Рим апа, шуның хәтле сез матур җирдә торасыз. Урман, шау-чәчәкләр, пошилар йөри дип әйтәләр. Әйе. Ең беренче иртә белән торгач, менә табигатькә сокланам. Аллага шөкер, шундый матур җирдә торабыз. Кошлар сайрый, томаннар күтәрелә инде безнең күп кеше күрми дә ничек таң атканын. Шундый матур җирдә торабыз. 4нче яртыда. Наша яшибез. Бик матур җирдә, Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә, без башка авылларга да барып киләбез. Nişik bugün niken, sarhoşluğun nara.